Бергеш. Жамағат айда отырышабыз. Хөрмәтле қонақлар, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле укучыларыбыз. Менә без күңелле хәл уңайыннан җыелдык. Безнең Мирас журналы һәм Татарстан китап нәшрияты, шулай безнең төп оешмабыз, Татмедиа, ачык акционерлык оешмасы, менә безнең шушы күркәм бәйрәмгә җыелды, нәтиҗә ясыйбыз. Шушы аңлашылганча ул безнең хәтергә уелган китап дип атала конкурсыбыз. Инде игътибар иткәнсездер, безнең кайбер журналлар үзләренең шушындый бәйгеләренә йомгаклар ясадылар. Менә чират безнең журнал редакциясенә җитте. Шушы уңайдан без сүзне Татмедиа генераль директоры Шамил Мөхәммәд улы Садыйковка бирәбез. Ачып җибәрү өчен безнең бәйрәм җомгаклары. Рәхмәт шакыруыгыз өчен, рәхмәт шушы матур сүзләр әйткәнегез өчен. Минем өчен зур горурлык шушындый матур чарада катнашу. Бу журналның инде бөтен байлыгы аның исемендә язылган, исемендә бөтен җисеме. Бу бит инде безнең өчен төп журналның берсе булырга тиеш. Безнең мирас. Татар халкы кебек, хәтта төрки халыклар арасында да милли мәдәни мирасы буенча әле берәр халык бар микән? Үзенең тирәнлеге, күләме, эчтәлеге, дәрәҗәсе буенча без милли мирас буенча иң бай халык. Хәтта славян халыклар белән чагыштырсак та без иң бай халык. Шуңа күрә бу журнал безнең өчен төп журнал. Аның дәрәҗәсе зур булырга тиеш, эчтәлеге зур булырга тиеш, укучылары күп булырга тиеш. Мин сезгә телим инде алга таба да бу яхшы зур флагны югары күтәреп барырга, мирасыбызның бөтен эчтәлекләрен, нечкәлекләрен күрсәтергә, укучыга җиткерергә. Чөнки без бит инде күп китаплар чыга, күп эш эшләнә китап бастыру буенча да. Бу журнал бит инде экспресс китап. Аның тормышка тудыру срогы бик тиз. Ниндер китап барга килсен өчен берничә ел утыра микән, шулай бит инде? 9 ай кимендә, бала кебек. Да, бу бер ай эчендә, 2 ай эчендә эшләнә торган продукт. Димәк, аның ул более тизрәк, кызыграк эшләргә мөмкин. Шулай бит ниндер җәмгыятьтә булган ниндер актуаль мәсьәләләргә тизрәк җавап бирә ала. Шулай бит инде. Нәрсәдер ниндер милли мәдәни безнең мирасыбыз, ул зур байлык. Шуны җиткерү буенча актуаль мәсьәләләр булса, аларга оператив рәвештә ниндер реакция булырга мөмкин. Шулай бит инде. Яңалыклар рәвешендә, тормыш рәвешендә, мәсәлән, ниндер 100 елга бәйле тагын ниндер башка информацион мөмкинлекләр булганда, бу журнал белән тизрәк җавап бирергә була. Мин телим инде бу журналның тере укучыларының күп булуын, безнең инде бурыч библиотекалар белән генә, китапханалар белән генә чикләнмәскә. Чөнки тере укучыларны эзләү ул төп юнәлешләрнең берсе. Интернетта кирәк, интернетта без инде үзебезнең аудиториябыз белән, укучыларыбыз белән элемтәдә булырга кирәк. Шушы номерның чыкканын интернетта без аны андагы хәтта мин беләм 70-80 яшьлек безнең әдипләребез дә интернетта бүген утыралар. Алар белән элемтә рәвеше булырга мөмкин. Менә бу номер чыкты, нинди кызгайберләр булды, фикерләшү, аралашу була интернет аркылы. Шуңа күрә аның ниндер мөмкинлекләрен кулланыгыз. Социаль челтәрләрдә бәлки хәзер бит инде бар, хәтта әбиләр дә кулланалар социаль челтәрләр белән. Анда да эшләргә кирәк. Ләкин төп безнең нәтиҗә эшебез ул тере укучылар. Тере укучылар, кирәк булса ул подписка буенча булырга мөмкин, абунәчеләр, кирәк булса инде ул кибетләрдән сатып алу варианты. Булар бу өстендә эшләргә кирәк дип уйлыйм. Бу бик кирәк бер тере укучыларыбыз булу, тере телебезне яратучылар булу, мәдәниятебезне яратучылар булу. Монсы бер. Икенчесе, безнең бит инде милли мәдәни юнәлештә эшләүче 3-4 журналыбыз бар. Монда бик мөһим безгә аңларга, безнең Мирас журналының йөзен нәрсәдә, эчтәлеге нәрсәдә, нинди аермасы бар калган журналлар белән, казанлыклары белән киселеш юкмы? Мәйдан журналы белән киселеш юкмы аудитория буенча? Яхшы булыр иде, әгәр дә сез үзегезнең аудиториягызны тоймасагыз, үзегезнең укучыгызны күрсәгез. Һәм иң мөһиме укучы да аңларга тиеш. Безнең Мирас казанлыкларның нәрсәләре була, нинди эчтәлек буенча да
мәйданнан нәрселер ула, инде бәлки үзегезнең менә ниндидер юлыгыз, үзегезнең йөзегез булса, үзегезнең ниндидер тематикагыз булса, үзегезнең ниндидер кызыклы карашыгыз булса, шушылык бер әйбергә, шулай бит инде. Ул бик мөһим булыр дип уйлыйм. Гомумән мин сезгә телим яхшы уңышлар, бик кызыклы конкурс үткәргәнсез. Алга таба да буның шулай исән булуы, озын гомерле булуын теләп калам. Рәхмәт сезгә бик зур. Рәхмәт, Шамил Мөхәммәтович. Сүзебезне дәвам итәбез. Менә бу хәтергә уелган китап дидек. Инде без үзебез монда әйтелде дә үтте, интернет белән дә танышыбыз, китап та укып киләбез, күреп торабыз. Хәзерге яшьләр, бигрәк тә яшь укучылар, яшь балалар күбрәк телефон белән, интернет белән китап уку белән танышалар дип әйтик инде, әле танышкан чиракта. Без инде китап укып үскән буын һәм менә шушы хәтергә уелган китап дигән исем дә шуннан килә. Чынлап та менә безнең конкурс нәтиҗәләре буенча чыгып әйтә алабыз. Безнең шагыйрь булып, зур әдип булып ирешкән Гәрәй Рәхимнәребез, Гази Моратларыбыз, Хәбир Ибраһимнар менә призда урын алган. Алар әйтүенчә, аларның шушы иҗат кешесе булып китүләрендә, шагыйрь булып китүләрендә китапның роле бик зур булган. Һәм алар шушының белән безнең журналда катнаштылар да. Менә бер шушындый бүгенге заманда шундый куркыныч бар. Безнең балалар әйтә алырмы киләчәктә, без китап укып үстек, безнең укыган әсәрләребез менә шушы әдипнеке иде, шушы әдипләрнең шул әсәрләрен укыдык дип, алар киләчәктә әйтә алырмы, менә шушындый шик бар. Аннан соң әле безнең ишелмәгән җитди мәсьәләләр дә бар. Без очрашуларга баргач ишетәбез. Мәсәлән, соңгы вакытта Тукай районында булдык, анда безгә әйттеләр, безнең мәктәп китапханәсендә балалар өчен соңгы елларда басылган китаплар юк диделәр. Менә бу бик безне сагайта торган, бик җитди проблема. Балалар бүген китап нәшрияты чыгарган һәм башка китап нәшриятләре чыгарган татар китапларын укып үсүдән мәхрүм. Бу бигрәк тә авыл балаларына кагыла. Аннан соң авылда китап кибетләре дә, китаплар да таратылмый күп очракта. Бу балалар китабы гына түгел. Татарстан китап нәшрияты өлкәннәргә адресланган китаплар да, димәк, китапханәгә, балалар китапханәләренә барып ирешми дигән сүз. Менә шушы әйбер җитди теманы без бүген рәткәлек утырышында да дәвам итәрбез. Хәзер инде сүзне шушы бүлекләү өлешенә күчәрбез. Безнең әйткәнебезчә, бер кызык кына бер күзәтү үзебезчә нәтиҗә ясадык. Без гадәттә бит өйрәнгәнбез, конкурсларны игълан иткәндә бәйгеләрне анда акчалата премияны күрсәтәбез, суммасын, бәясен күрсәтәбез һәм шул вакытта катнашучылар ничектер күбрәк була. Без юри генә без бу юлы сумманы күрсәтми карадык. Халык ничек кабул итәр икән, чынлап та теге акчага гына карамыйча катнашырлар микән дигән чынлап та катнаштылар, җитәрлек катнаштылар. Әле һаман да килә тора безгә бу бәйгегә. Инде бу бүгенге бәйгедә аның суммасы да әйтелер. Сумманы без акчалата премия генә дидек, ләкин суммасын әйтмәдек. Күп булды әлбәттә, күп кенә язучылар катнашабыз, без дә катнашабыз диләр, ләкин шул суммасы күрсәтелмәгәнгә күрәдер, бик катнашмадылар. Ләкин киләчәктә катнашырлар дип уйлыйбыз. Без бу бәйгене дәвам итәргә уйлыйбыз һәм аны әгәр дә Илдар Камилович белән без хәл итеп бетеребез, без аны менә иң-иңнәрен аерым китап итеп тә бастырып булмасмы киләчәктә дигән бер яхшы ният тора. Чөнки бу барбер балаларга киләчәк буынга бер ярдәмлек булыр иде. Менә шушындый китапларны укып үскәннәр безнең әдипләребез, шушындый күңелле шәхесләребез безгә дә шушындый китапка игътибар кирәк икән дигән ниндидер фикерләр туарга мөмкин. Конкурска төрле өлкәләрдән килделәр, хәтта безнең Курган өлкәсенең Белозерный дигән районнан, анда Степной Дол дигән авылдан язучылар да булды, Башкортстаннан да, төрле авыллардан, төрле районнардан. Димәк, укыйлар һәм әлбәттә бу каядыр авылдан килгән, җырактан килгәннең авылы, ул безнең журнал барып ирешкән дигән сүз түгел турыдан туры, ләкин безнең журналны конгресс тараткан аша алар кулына барып ирешкән. Укыйлар дигән сүз инде. Инде сүзне озакка сузмыйча, без бүләкләүгә күчәбез. Беренче безнең монда аңлавымча, күрүемчә кызыксындыру бүләгенә безнең лаек булган иде 6 укучы әсәрләре басылган. Алар безнең җырак авыллардан, җырак районнардан, җырак шәһәрләрдән иде. Алар килмәгәннәр дип аңладым. Монда безнең
Кызыксындыру бүләгенә безнең ана шул Курган өлкәсеннән Хәләф Хәлилов, Леногорскидан Тахир Шәмсуаров кергән иде. Килмәдеме Тахир? Аннан соң аларга без аерым тапшырыбыз. Гөлнара Гатауллина Казаннан, Миләүшә Шәйхуллина, Сирина Галиева һәм Верия Мингалиева иде. Алар аңлавымча килелмәделәр. Без инде башлыйбыз 3нче урыннан. Мондамы? Верия Мингалиева монда икән. Верия Мингалиевага без бүләкне тапшырыйк әле, үзем тапшырамынсын. Аннан без күчәрбез урын алганнарга. Бу безнең кызыксындыру бүләге. Шыгыз кем? Шыгыз. Кызыксындыру бүләге алганнарга безнең махсус бүләк китап нәшриятыннан сертификат бирелә. 1000 сум бит әйбит. 1000 сум күләмендә китап кибетеннән китап алу өчен шундый кәгазьләр бирәбез җаным. Аннан соң безнең редакциядән махсус журналлар, китаплар, безнең бит инде китап башлана журналдан, журналлар безнең монда Казан журналы да бар, безнең Мирас журналы да, Ялкын журналы да, Сабантуй журналы да һәм әлбәттә китап нәшриятында басылган бер бик күркәм китап та бар монда. Хәзер безне 3нче урынны тәкъдим итү өчен мин чакырасым килә. Монда җиңүчеләрне котлау өчен безнең Язучылар союзы берлеге рәисе Данил Хәйберрахман улын һәм шушы җиңүчеләр алдыннан, ахырыннан җиңүчеләрне котлаганда сүз әйтеп алдыр. Чөнки безнең китап турыдан-туры бәйләнгән китап белән. Хөрмәтле туганнар, хәерле кич. Безнең Мирас журналы бик күп исемнәр үзгәртә, Аллага шөкер. Бүгенге көндә дә үзебезнең укучыга эшли. Без барыбыз да беләбез, ул Мирас исеме астында дөньяга туган иде. Без шушы журнал белән Гаяз Исхакыйларны халкыбызга, укучыбызга кайтардык. Мин хәтерлим әле. Безнең Гаяз Исхакыйның күп әсәрләре шушы журналда басылып, мәктәп дәреслектәрендә балалар күбесе шушының белән мәктәпләрдә укыдылар. Мин аны бик каты хәтерлим. Менә Хатип абый утырамында аларны укыткан. Ул вакытларда аннары инде без беләбез бит инде яңа Мирас булды. Бүгенге көндә менә безнең Мирас. Чынлап та дөрес әйттеләр, безнең Мирасыбыз бай. 1000 елдан артык тарихы булган әдәбиятлы халык, әдәбияты гына түгел, аның мәдәнияте дә, бүтән өлкәдә дә Мирас дигәч бит әле ул бит татарның әдәбиятын гына шагылдырмый. Минем Әләбибкә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Менә безнең Мирас ул үзенең кыскалыгы белән ота, һәм төрлелеге белән ота. Бик күп, хәтта һич тә уйламаган, онытылып барган шәхесләрне кайтару белән бит һәм шунысында әйтергә кирәк, республикада бик күп чаралар үтә. Бик күп әдәби чаралар үтә, шул ук вакытта мәдәни чаралар да үтә. Ул Татарстанда гына түгел, ул бөтен җирлектә үтә. Кая гына барсаң да мин инде Ләбибне күрәм. Аның кулында журнал була, ул шушы журналын һәрвакытта да укучыга тәкъдим итә. Көне-төне армый, талмый эшлиләр менә Фирдәвис Зарифлар, безнең Язучылар берлеге әгъзалары. Мин бик шатланам. Милләтебезнең, халкыбызның шушындай журналы булган өчен. Әле ул үзенең хөкүмәтчәнлеге булган, үзенең дәүләте булган күп кенә җирләрдә дә мондый басмалар берәү, икәү генә. Бездә менә Казан утлары, шул ук вакытта менә бу журналлар, алар дөрес әйтәләр, алар китап алыштырыдай. Ул бит иң беренче язылган әсәр укучыга килеп керә торган тиз йөрешле безнең шушындай журналыбыз. Бик зур рәхмәт сезгә. 3нче урынны безнең алды 3 кеше бу конкурста һәм менә без аның күркәм шәхесне тәкъдим итәбез. Ул безнең атаклы язучыбыз Ояз Гыйләҗевнең танылган инде безнең әдәбиятта да танылган, бөтен дөньяга танылган Нәкый апа бар безнең. Менә бик зур рәхмәт итеп аңа кулда шабыйк. Чөнки ул мирасыбызны барлауда, Ояз абыйның мирасын барлауда, аның гына түгел, аның шурдашлары Мөхәммәд Нәкъиевләрнең, Шәриф Хөсәйновларның менә язмышлары турында да язып тора, аларның әсәрләрен барлый. Нәкый апа Гыйләҗева менә безнең 3нче урынны алучыларның берсе. Без аны чакырабыз котлау исенә. Менә бусы. Нәкый апа чыгыз. Хәзер аны китерә.
Barımızdan Naqiyapani akademik anası bulup bilen de kutlayık hali. Barımız öyle biz İskender Gilacı bizden akademik buldu. Ol milletimiz hali dramaturg da yazıcılar bilgen. Apabız rahmet kutlayız. Rahmet olsun sizge. Rahmet olsun barınızga. Üçüncü orunga bizden aytip kıymalı bişer min, iş kişiге bişer min. Anda min anlamagan inde fiil degen ever bar eken. Ansına iktibar eterse deyin inde fiil degen nele. Azrak tutkalıp kalay eken anda. Başkırtlar da etmişler. Bir santimetre kişiyken ben indim hazır. Yarı mındı dertlendire turgan premiyeler birgeç tağı da köbürek işli başlarımın rahmet yavsan. İskender oğlum, eni eti bilen yaşavıgız hem utkenigiz torunda yaz deyip 2 yıl indi mine evvelep giri. Hiç kine de oturup yaza almaydım. Mine Fatih Kutlu mine tuttu da 100 sorauda Oyaz Gilacı mene sorular Naqiyapa şuşlarga cevap yazıp getirip berdi. Mene şu sorularga bir toktavsız cevap yazıp oturam. 4 ayda ben bitlep yazdım bu kayında. Hazır indi men koyda tapşırımın. Bizden mirasqa berip biz meni Fatih men aytam Qozon otlarına bu bitinde tarix. Bunda koyasız mı? Yok, saz kaçırıyoruz. Zeydara kısım deyip. Şul ne bulay dertlendirgeç tağı da köbürek yazarım Allah birse kuvvet birsin, derman birsin. O yazımның icatı tarih bulup kala turgan narsa bitinde ol. Men o yazımını propagandalap Tatar tarihinde mengileştirüge ilişkirtem deyip oylayım. Ya Rabbi şulay bulsun. Qora yoqdan ko'rsatirga tilamayman. O'zi bizning shirni ya Rabbi yaratib qo'shilar topilsin edi. Men bizning qabul etarmikan, Qozon otlari qabul etarmikan bu asarimizni deb olay ruhlanib yozam. Motor barakbik. O'ngishlar bo'lsin ya Rabbi, ya Rabbi. Rahmat Naqiyapa. Hazır bizim var, bizning Xolida G'abidulina şulay 3-chi o'rinni olgan edi. Ol ko'rasin, ko'rmayman meni. Ol biz mundayga mana, ol bizning Oqsharayni Go'birshak avlidan betinde Muhammad Abi Maqdiyevning muzeyining direktori, yetakchisi deb aytdik, anga beriladi birinchi o'rin. Uchinchi o'rin endi. Davom etadi. Fotoga tushib olamiz bir istalikka. Anlarsın bizning Oqtanishdan Fendiye bizning qaynani bor, Fendiye qaynani bor degan xonim bizning Oqtanishdan ol kelib jetelmagandir endi. Bizning Oqtanish jarag'roq. Shunga ko'ra ona biz topshiramiz. Meni birilshi. Rahmat Danil Xabirahmanoğlu. Hozir ikkinchi o'rinni bo'laklash uchun biz so'zni Raul abi Feyzulinga beramiz. Raul abi Feyzulin bizning Ulug' Tataristonning xalq shoiri. Rahmetingiz Raul abi. Bizning ikkinchi o'ringa loyiq bo'ldi ikki yozuvchimiz, hurmatli yozuvchimiz, bizning xalq shoiri, xalq yozuvchisi Geriyabi Rahim ham Xabir Ibrahim boshda Geriyabiga topshiramiz endi. Yaştaşı dostu. Bizden ikkinchi o'ringa unarmin deb hisobladik. Shu endi fe'l tutib qoluvlar bilan anda o'zlari qaraylar endi. Geriyabi rahmat yema. Xabir Ibrahimga hozir beramiz. Bir ikki so'z aytib olasiz Geriyabi. Qadrli do'stlar, durustini aytganda, bugungi kunda bizning xalq bilan eng yaqindan aralashuvchi ikki davlat uyushmasi bor. Birisi Tat Media, birisi Tatariston kitob nashriyati. Niçin? Chunki ular ishlagan xizmatlar har kimning uyine, kvartirasına girip onun koluna kiradilar.
Башка оешмаларның эшләгән эшләре күренә булай, ләкин өйләренә кирип алар белән аралаша алмый. Шуңа күрә аларның икесенә дә бик зур рәхмәт. Һәм мин искә төшереп үтәсем килә хәзер бер мәсьәләне, ул да булса безнең киләсе елга була торган перепись мәсьәләсе, халык санын алу мәсьәләсе. Бу мәсьәләгә без бүгеннән үк якын килергә тиеш. Бигрәк тә менә бу һәр кешенең йортына керә торган Татмедиа, Казан утлары журналы, башка журналлар, безнең бүгенге журналыбыз. Һәм мин бүген менә Татмедиада булганда шушы переписта үзебезнең халкыбызны яклау өчен мөмкин кадәр барыбызда тырышык дип уйлыйм. Һәм мин үземнең шәхсән бер фикеремне әйтеп китәсем килә, мин аны шигырь итеп яздым. Без татарлар, татар исемен без горур йөртә торган бер халык. Без татарлар, татар исемен без иң узак йөрткән бер халык. Без татарлар, шулай диеп белә безне бөтен дөнья илләре. Без татарлар, без батыр халык дигән зур даныбыз әле сүнмәде. Без татарлар, шушы исем белән җирдә яшәү үзе бер бәхет. Без татарлар, яшибез без җирдә бар халыклар белән гөрдәшеп. Без татарлар, бик күп татарларның барын бергә җыйган татарлар. Я әйтегез, җирдә бездән көчле, бездән эшчән нинди татар бар? Без татарлар, Болгар татарлары, Сибир татарлары, Нугай татарлары, Мишәр татарлары, Типтәр татарлары, Крәшин татарлары, тагын бик күп татарлар. Төрле исем йөртсәк тә без, төрле җирдә яшәсәк тә, тик бер генә туган телебез, тик бер генә туган илебез Татарстан. Менә бу шигырьне мин бүген Татмедиа җитәкчеләренә бүләк итәм һәм моны телим бөтен татарча чыга торган газета журналларда күрсәтеп булмас микән? Бигрәк тә район газеталарын, татарча район газеталарына бирергә кирәк. Чөнки аларның переписта катнашучы иң күп кешеләр, авыллардагы кешеләр, алар барысы да үзебезнең халык булып язылсыннар иде. Рәхмәт Гәрәев. Менә Файзуллинга бирәбез Татмедиага тапшырдым. Гөргөри радионы дип яз астына. Гөргөри рәсем димә, гөргөри радионы. Ансыз шулай укырсыз. Мин шулай. Хәзер сүзне котлау өчен чакырабыз инде безнең Хәбир Ибраһим чакырабыз. Кызлар. Икенче пирәгә әйттем бит, онар мең 2 премия дидек. Энде фәйле бар дидем. Рәхмәт әйтәм. Рәхмәт, мин инде теге конкурста җиңеп Мын әйтәсең, нәрсә бар, шуны уйлап яздым. Ну, бурын биргәннәр икән, рәхмәт сезгә. Давай. Шыққаш енді біріне генә сөйін айтып кетмекші болам. Татмедиа турында да матур сөздер айтылды. Менә безнең бу җылу, жаңа жыл алдыннан туры килде һәм бу бик мәгънәле дип уйлыйм. Чөнки киләсе еллар безгә азрак күңелләрне җылыта торган булсын иде инде. Нәрсә әйтмәкче булам? Берсенә кирәк. Менә безнең Татмедиа системасында 14 журнал чыга. Булар төп журналлар инде. Төп басмалар. Һәм шул вакытта әйтергә кирәк, безнең шәхси басмаларда җитәрлек хәзер. Газетларны күз алдына китерәм. Акчарлыклар, безнең газетлар, тагын бар, Сиражи газетләре һәм башкалар. Халык бер. Халыкның укучысы аның бик шактый юка катламый. Һәм өстәвенә тагын әле күбесе безнең яшьләребез хәзер инде кагаз варианттан түгел, күбрәк телефоннан үзләренең техник мөмкинлекләреннән файдаланалар. Менә безгә яшьләргә шуны сиңдерсәк иде. Моңанчы безнең тарих әле басма
да язылды. Ташта булсын, пергаментта булсын, кәгазьдә булсын, безнең әле кешелек тарихы менә шушы басмада булды. Нәрсә булыр әле бу интернет заманында инде? Нәрсә булыр? Әле тарихның ничек языласын әйтү кыен. Шуңа күрә без яшьләргә бигрәк тә менә бу безнең мирас журналы инде ул безнең тарихны киңли торган, тарихны яктырта торган, мирасыбызны яктырта торган журнал. Шуңа күрә аның басма формадагы укучылары күбрәк булса иде. Кызганыч әле безнең халыкны канәгатьләндерә торган санда түгел безнең журналларның тиражлары. Шуңа күрә без моны һәм укучылар булсын, һәм бүгенге бүләкләнүче кешеләр булсын, алар актив кешеләр, һәм редакция хезмәткәрләре булсын, безнең максат менә безнең яңа җитәкче килде. Хәзер ул аны бик аңлап эш итә. Шушы басмаларның, кәгазь басмаларның күбрәк булуын теләп каласы килә. Бергә шуны әйтмәкче идем. Рәхмәт. Рәхмәт, Равил абый. Инде хәзер безнең беренче урынга без инде аны үзебезчә Гран-при дип әйтәбез. Беренче урынны бирү өчен, котлау өчен сүзне без Разил абый сезгә бирәбез. Разил абый Вәлиевкә бирәбез. Беренче премияны безнең киңәшләшеп сөйләшкәннән соң суммасын бирә безнең китап нәшрияты Илдар Камил улы бирәчәк. Шуңа күрә суммасы 15,000 дип сөйләшик. Газинов Мурат безнең күренекле шагыйрыбыз, Тукай премиясе лауреаты. Остазы Рәдиф Хаташның китабын укып шагыйрь булып китүе турында язды. Менә кешегә бер китап әйттем, бер китап тәэсир иткән. Һәм Газинов Мурат бүген безнең мәшһүрбез Тукай премиясе лауреаты биеклегенә җитте, мәшһүрбез дәрәҗәсенә. Разил абый, бер ике сүз әйтсәгез, шулай гыйбрәт булыр иде. Газинов сүз әйтте. Әйтермен, мен өчен бигрәк тә күңелле үзебезнең каләмдәшебез, шагыйрь кешенең шундый зур премияга ия булуы. Татар гомер-гомергә китаплы халык булган, без һәр вакыт үзебезне китаплы халык дип атыйбыз. Менә безнең өйдә, авылда ике генә әйберне ак төсөлге белән ак тастымал белән төреп йөртәләр иде. Ул Коръәнне һәм ипине, Коръән китап. Аннар татарда китап сүзе дигән сүз бар. О, китап сүзе бит ул. Китап сүзе Коръәннән киткән һәм әкрен-әкрен генә ул башка китапларда күз алдында та шуннан татар китапка һәр вакыт ихтирамлы булган. Ул китап дигәннән безнең татар китабы, беренче татар китабы 1612 елны Лейпцигта басылган булган. Бу чит илдә чыккан. Россия җирлегендә чыккан беренче татар китабы 1723 елны Әстерханда чыккан. Фарсы сәяхәте вакытында Петр I-нең. Шуннан бирле менә безнең академик Әбрар Кәримуллин әйтүе буенча татарның революция сәяхәтле 15,000 исемендә 50 миллионнан артык данәдә китап басылган. Россиядә урыстан кала бу хәтле бу дәрәҗәдә китап чыгарган, бу санда китап чыгарган бер халык та юк. Әле бит без патшасыз, дәүләтсез килеш, һәр үз акчасына, безнең спонсорларыбыз акчасына чыккан китаплар, байларыбыз акчасына чыккан китаплар. Һәм бүгенге көндә дә ул дәвам итә. Аннары татар халкының гыйлемле китаплы булуы турында мин Төркиягә баргач та ишеттем. Бер заманны рәсми делегацияз белән Төркиягә баргач, анда ул вакытта Абдулла Гөл иде президент, Рөстәм Нургаевич җитәкчелегендә без аның янында булдык. Һәм шунда ул бик озак иттереп татар халкын насыяды. Төрки халыклар дөньяда шактый күп. Biz 200 milyondan артык, әмма ләкин менә мин төрек президенты буларак иң акыллы, иң белемле, иң гыйлемле халык дип төрки халыклар арасында татарларны атыйм дип әйтә. Чөнки татар халкы ике цивилизацияны үзенең күңеленә сеңдергән халык, бердән бер халык төрки халыклар арасында дип. Әгәр дә Төркия президенты да безне шулай дип атый икән, бу чыннан да шулайдыр инде. Киләчәктә дә китаплы булырга язсын. Татарстан китап нәшриятыбыз бүген дә гөрләп эшли. Россиядә бүген көндә дә безнең китап бастыру, китап чыгару һәм аның сыйфаты, истәлек ягыннан булсын, полиграфик яктан булсын, бер генә дөньядагы бер генә халыкны гына биршә торган түгел. Димәк, әгәр дә китабыбыз була икән, басма китапмы ул, цифровой санлы китапмы, электрон китапмы, аудио китапмы, барысы да кирәк алар. Менә китап булганда безнең халкыбыз һич шиксез әле киләчәктә дә һич кенә югалмас. Телебез дә сакланыр, гореф-гадәтләребез дә, ялларыбыз да һәм һич шиксез милләтебез сакланыр. Котлы булсын Газинов Эрдоган. Мөхтәрәм җәмәгать, әгәр дә безнең балачак бүгенге чорга туры килсә, ихтимал без дә әлбәттә шул ук компьютердан
телефоннан секіріп түшкен буын болайдық. Шүкір біздің балашақ тәуекелді электроника жәһәтінен СССР-ның таш асырына оларда телевизор да жоқ еді, телефон да жоқ еді, компьютер да бірсе де жоқ еді. Kitap var idi, oyun var idi bizim o zamanda. Bütün şey yok idi. Şükür bile bizge kitap okuyup sıra Türkiye'de etken şey bütün şükür yok idi. Göresin kitaplığın bütün üstünde belki okuyarak gerek mi derse, soyla okuyarak gerektiğini, eden balasının etken sözü var, bir akıllı kişinin kitap okuruz, Allah'ın koybeleri içinden de okuruz yazıla deyip, Mine Xuday rahmeti, bolashaqta benim қолға лекте бек игілікті kitaplar, шағын kitapları, миналарына дәрсін еткенде өзіміздің ауыл кітапханасынан олап шықтым. Кісіге сыйыршылай бек жеңілгені юқайды. Ләкин юқа болса да, Алла бек менің өзіме бек те зор іш істәділер. Рахмет ұстазларыма, рахмет ата китабына. Рәхмәт, Гази Нур. Безнең инде шушының белән котлау өлеше тәмам була. Килгәнегез өчен барыгызга да рәхмәт. Монда безнең халык язучылары да килгән иде, журналистлар, китап нәшриятыннан да һәм башка галимнәр дә бар иде. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Китаптан аерылмагыз. Китап белән бергә булырга язсын. Матбугаттан шулай ук. Матбугат белән дә бергә булырга язсын. Барыгызга да исәнлек, саулык. Якынлашып килешә яңа ел бәйрәме белән котлыйм барыгызны да. Безнең хәзер калганнарыбызга инде 3нче катта редкаллеге утырышы була. Безнең анда махсус чакырылган кунакларыбыз да бар. Фәйзел Хагабыямы?